Сәлем достар. Сезнең белән янәдән топ клип хит парады һәм мин Рената Тей. Нәрсә соң ул бәхет? Бүгенге тапшыруыбызда нәкъ шушы сорауга җавапны эзләргә булды. Әйдәгез, җырчыларыбызның уй-фикерләре белән танышыйк. Мин моны эшләргә яратмыйм, ләкин кагыйдәләргә буйсынырга мәҗбүрмен. Алдагы җырчыбызны бүген без озатабыз. Тапшыруыбызның шатлыклы мизгелләренең берсе. Каршы алыгыз, Атнаның премьерасы. Тавышы таралган күкләргә, яңгырда ява ул җирләргә. Эзлимен мин сине кайларда, китмисең һаман да уйларда. Кайда син? Нишләргә дә белмим инде мин. Төшемдә өнемдә бер сурәт. Йөрәккә син кирәк, син кирәк. Томандай сарылдың җаныма, бар дөньям тормышым гына. Чыгамын юлларга түзмимен, эзлимен мин сине эзлимен. Кайда син? Нишләргә дә белмим инде мин. Төшемдә өнемдә бер сурәт. Йөрәккә син кирәк, син кирәк. Кайда син? Нишләргә дә белмим инде мин. Төшемдә өнемдә бер сурәт. Йөрәккә син кирәк, син кирәк. Кайда син? Төшемдә өнемдә бер сурәт. Йөрәккә син кирәк, син кирәк. Кайда син? Нишләргә дә белмим инде мин. Төшемдә өнемдә бер сурәт. Йөрәккә син кирәк, син кирәк. Кеше бәхет өчен яратылган ди бит халкыбыз. Әйе, чыннан да. Кеше гомер буе үз бәхете өчен көрәшеп яшәргә хаклы. Татьяна да бүген безнең көрәшебездә катнашып, хит парадыбызда алдагы баскычны яулый.
Әйдәгез клибын да карап китик. TMTV телеканалы үзенең мөмкинчелекләрен көннән-көн киңәйтә бара. Әгәр сез тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, TMTV телеканалының рәсми сайтына кереп, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Һәм иң кайнар яңалыкларыбызны беренчеләр рәтендә булып, социаль шелтәрләребездә күзәтергә мөмкин. Yatıp yılasan da Koytular yok indi ötkenge Min bit küttüm seni şunday küttüm Nik gelmedin üzülüp kütkende Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügil hesir Tügildiler bari köngel tola Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarımda sina tügil hesir Tügildiler bari köngel tola İndimine barda eybet şokta Nik şansın benim yılama Dilemim min seni keçi zinhar Eğlenme son suyu kılana Min unuttum indi seni küttüm Şeyilmeşi yola tıman bolam Jırlarım
Asmır cevap berdi. Yollarımni giller kömdeler. Meni şolay aldap renjitkenler. Koynar ko'z yoshlari to'kdilar. Men unutdim endi seni ko'pdan. Shayilmashi yo'lga tuman bo'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Men unutdim endi seni ko'pdan. Shayilmashi yo'lga tuman bo'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Jurlarimda senga tugil hazir. Tugildilar bori ko'ngil to'lib. Azaliya Valiyeva үшін толы бәхет ол, иртік уянғаш, балалары әті яны хайырлы иртә біз сізні яратабыз десәләр, барлық кішілер сау сәлемет, шулай ук жан күңгіл тынычлыгы болса, шуңардан да зор бәхет юк. Лайыклы жауап. Алдағы орынны бүген үзеңә тапшырабыз. Шақлар була дүнияларда, бәхеткә тулы назлы күннәрдә. Күңелне кырып йыртыр төннәрдә, күз яшы туктамаган мәлләрдә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Ауыр, ауыр, ауыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Гомер юлын узган чакта дустым, булсын таянырга якын кешең. Мәңгелек йорт ишеген син ачарга, ашыкма достым җирдән китәргә. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама, берүк син елама. Елмай, елмай миңа кара, дөньяма тур булма хара. Тормыш авыр, авыр, авыр дисәләр дә, елама,
Шын бәхетнең эчтәлеге ул үзем һәм якыннарым исән сау булуда. Яраткан эшем һәм мине яратып тыңлаган тамашачым булуда, ди Артур Исламов. Әйдәгез, без дә Артурга җылы карашларыбызны бүләк итеп, клибын карап китик. Karangı düşlerini darada, ufukta kızarıp dağıta, yıklama batarım sağına vatanı. Biz mında şi түгел bu жерде, тұрып шық йокыңнан торайда, шақыра бізді дан татарым торайда. Ярсу yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Quyoshning batırlıq nurları, Tatarning tarixiy yo'llari, biz suvda ham jilda, biz isen bu yerda. Biz mında şi түгел bu жерде, әлемең тибрелсін күкләрдә, шақыра килешәр татарым торайда. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Olga, battar olga. Olga, tattar olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Yarsu yürek bizning tanda, şiksiz kuvvet bizning janda, tarix ağa bizning qonda, battar olga, olga, olga. Хәзерге вакытта үземне бәхетле кеше дип саныйм. Мин яраткан эшем белән шөгыльләнәм, туганнарым һәм якыннарым сәламәт. Яраткан гаиләм бар. Аллага шөкер, ди Илмира Калимуллина. Без дә җырчыбыз өчен куанабыз һәм клибын карап китергә тәкъдим итәбез.
Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма. Безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары синең кулда. Шын бәхетнең нәрсәдән торганын ачыклавын дәвам итәбез. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Бөтен илнең тормышы яхшырганда гына без бәхетле була алабыз. Бәхетсезләргә ярдәм итү, аларга кул бирү бәхетле булуның бер шарты ул, дип әйткәннәр бөек әдипләребез Габдулла Тукай һәм Фәтхи Бурнаш. Ринат Гыйльфанов та әдипләребез белән килешә. Сүзне үзенә тапшырып бирегә чакырабыз.
Güzel İdrisova da bizni cevapsız kaldırmadı. Бәхет ул шундый хыялый, серле бер көчтер инде. Ул шатлык һәм канәгатьләнү хисе. Бәхет ул күңел түрендәге рухи халәт. Менә шундый күркәм җавап. Җырчыбызга да без лаеклы урынны тапшырабыз. Җитмисең безгә дибез һаман, шәм дош итми безгә кирәктә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. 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 Эх, туганнар, ник соң шул кадерле? Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Гүя күрмибез. Кеше киткәч мактау яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул соңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул соңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул соңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез. Мәңгелеккә йомылгач тын күзләр, кемгә кирәк ул соңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Нигә икән, нигә шундый без? Узган атнада ул премьера булып кирде. Ә бүген ул зур адымнар белән лаеклы урынга күтәрелә. Сез кем турында барганын беләсегез киләме? Алайса, игътибар белән экраннарга карагыз.
Müslümanlık bilgisi Yalğızlarga sırdaş ol kabirlerde yoldaş ol Dile bizge jengil ol Mizanlarda avar ol Yüzü bizning nuri ol Ujmoqlarning xuri ol La ilahe illallah Sözlerimning eng keragi La ilahe illallah Dini bizning tiragi La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah Müslümanlık bilgisi G'amelning eng izgisi Yerda rizq tor menga nurli iymon ber menga Sekizish mahashqishi Qarshi kursi bosqishi Qaramag'i sazina Menga bitmas xazina La ilahe illallah Sözlerimning eng keragi La ilahe illallah Dini bizning tiragi La ilahe illallah La ilahe illallah La ilahe illallah Muhammed Resulullah Бәхет төшенчәсе һәм аның кеше тормышында нинди роль уйнавы турында Кылгалинең Кыйса Юсуф, Габдрахман Әбсәләмовның Ак чәчәкләр, Туфан Миңнуллинның Әниләр һәм Бәбиләр, Муса Җәлилнең Ана бәйрәме әсәрләрендә бу сорауларга төгәл җавапны таба аласыз, ди Ринат Шигапов. Ә безнең күп һөнәрле егетебезгә без алдагы баскычны тапшырабыз һәм клибын сезгә күрсәтәбез. Kız minem yigit şak oynama külme iken Siymede imiş kıymede tavlarga minme iken Eyteler dostlar kınılepme siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz bana birge
Yollarda öttü ömrünün uzması deyip yirme iken Ağardı şeşler ağarmaz mutlarga kirde iken Eyteler dostlar könülepmek siz haman birge iken Siz haman birge iken Siz haman birge iken Hey! Ne işisin sen? Çayda. Aşağıda ver. İzle. Sonkonuzda. Sonkonu bir. Günkü izleyedim. Ne sakottan vasam. İzle sonkonu değil. Hadi ne sakottan. Çabuk. Яра бик тирән. Исән калган дәврдә дә хәтерен югалтырга мөмкин. Қадірде хөрмәттә сиңа тик туган җирдә икән Оныклар үскәнчә яшә ятка сер бирмә икән Әйтсеннәр күрше буларны сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Сез һаман бергә икән Siz hamon birga ekan Siz hamon birga ekan Siz hamon birga ekan Лейла Галиева бу сорауга булай дип җавап бирде. Бәхет ул һәр вакыт алда була. Гомумән, бәхетле мизгел генә булырга мөмкин. Сагынып сөйләрлек гамәлләрең, дусларың булсын. Бәхет җумах шикелле һәр вакыт алда ул. Җырчыбыздан менә шундый фәлсәфи җавап. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән, сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма жыя-жыя, бәхет чакырамнарын, сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма жыя-жыя, бәхет чакырамнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне, шунда калдырып киләм, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән, сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма жыя-жыя, бәхет чакырамнарын, сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма жыя-жыя,
Тәрізеден әне қарый құшақлап яранарым Шул яранарға қызығып әй кетіп барғанарым Қайтыр юлары ғына күтсін туған йұртыма елеткен әтиәнеге елкен yol ең бәхетлі yol екен Сағынып кетіп барамла сағынып қойтам барым Құшағыма жия-жия бәхет шақырымын арын Сағынып кетіп барамла сағынып қойтам барым Құшағыма жия-жия бәхет шақырымын арын Құшағыма жия-жия бәхет шақырымын арын Алдағы жыршыбызға бу сұрауны беріп тұруда мәғна да юк. Ул һич шиксез бәхетнең нидән торганын белә. Иң мөһиме ул бәхетле. Ул бәхетле булганга без бәхетле. Һәм бүген ул хит парадыбызда лайыклы урында урнаша. Шақларымда яр
Татар теленең аңлатмалы сүзлегендә бәхет тулы канәгатьләнү халәте һәм хиссе диелгән. Бәлки бәхет азрак михнәт күреп, күбрәк рәхәт кичерүдер. Ләкин бәхетсезлек күрмичә бәхетле булып булмый. Алдагы баскычыбыз бәхет ияләренең берсе Дилия Әхмәт Шинага тапшырыла. Meni ketdim seni tashlab g'afu et Allohim g'afu et Allohim atiyam qirlarda
Topshiruvimizni esga olir vaqt kelib jetdi. Qaysi jirshimiz bugun nindi pozitsiya yo'laganin esimizga tushirib ketik. Dostlar tinglapmak siz hamon birga ekan, siz hamon birga ekan, siz hamon birga ekan. Sog'inib ketib boramla, sog'inib qaytam borim, qo'shig'im jiya behir chaqiraman arin. Sog'inib ketib boramla, sog'inib qaytam borim, qo'shig'im jiya behir chaqiraman arin.
Тулы бәхет өчен кешегә жан тынычлыгы җитә ди Артур Хайруллин. Ә жан тынычлыгы өчен Аллаһ ризалыгы кирәк. Шул ук вакытта ныклы сәламәтлек, яраткан эшең, үзеңне реализацияләү, матур мөнәсәбәтле гаилә, вакытлыча урын алмаштырып тору, гади итеп әйткәндә, елына 1-2 булса да сәяхәт итү кирәк ди ул. Җырчыбызның фикерен ачыкладык. Димәк, үзен дә бәхетле итеп, лаеклы урынны тапшырырга вакыт. Әйтші бәғірім неге мұң соған айылмаясың, әлі бармы мұң зарларың қозыға тушы көңліңні. Әйтші бәғірім неге мұң соғына қарашларың, әлі енді араларға ятлар сөзі кірді ме? Шымырт қара көзлерің, бек сағындым төзмәдім. Бек азға ғына болса да көрішерге дейміләдім. Шымырт қара көзлерің, әлі енді сезмәдің. Яғымлы қарашларыңны йылдызларға теңләдің. Хаман истә әйтерсең кичә, очрашканда туган назлы хисләрем. Гомер шулай икән, сизелмичә үтеп китә. Сине бер көн мин югалтсам, белмим җаным түзәрме? Қара көзләрің, бек сағындым төзмәдім. Бек азға ғына болса да күрешерге дейміләдім. Шымырт қара көзләрің, әлі енді сезмәдім. Яғымлы қарашларыңны йылдызларға теңләдім. Gözlərim, bek sağındım төзмәдім. Bek azға ғына болsa da күрешерге дейміләдім. Шымырт қара көзләрің, әлі енді сезмәдің. Яғымлы қарашларыңны йылдызларға теңләдім. Яғымлы қарашларыңны йылдызларға Шәхсән үземә килгәндә, бәхетне мин гел алга омтылып яшәүдә күрәм. Кеше үз алдына куйган ниндидер максатларга ирешеп, яңадан үз-үзенә максатлар куеп, шуңа омтылып яшәүе белән көчле. Кешене хыял һәм өмет яшәтә. Сезнең белән булдым мин.
Ренат Тей. Киләсе очрашуларга кадәр. Goodbye.